Язгы шешуге кірішірге де көп қалмады. Нурлат районының Сулейманов крестьян фермер хужалығында ауыл хужалығы техникасын 1 апрельға әзірләп бітірген еділер. Механизаторлар ең жауаплы шырда уатылуларны болдырмас үшін әр двигательні шәшу комплексін шәшкішлеріні текшірілер. Кыска вакыт içinde sıfatlı итеп язгы шәшүгә әзерләнергә кирәк. Сулейманов фермер хуҗалыгы механизаторларының әле моңа кадәр сынатканнары юк. Шәшү башланганчы 50-дән артык тәгәрмәчле трактор, шәшкечләр, культиваторларны тәртипкә китерәчәкләр. Абыйлы өнеле хворисовлар яшь булуларына да карамастан тәҗрибәле игенчләр үз машиналарын җентекләп карыйлар. Бу көндәрдә сессорларга тракторларны, агрегатларны килергә булышалар. Алар абыйлы өнеле 7 ел инде шәшүдә дә бертек структурада эшләр. Техниканы шәшүгә әзерләүдә җиңел түгел. Шәшүне тиз сыйфатлы итеп башкарып чыгу техниканы яхшы әзерләүгә дә бәйле. Стажлы белгечләр моны яхшы белә. Запчастлар вакытында кайтарылды, дефектовка буенча бүгенге секендә хәзерлибез техника белән бер рәттән язгы чәчүдә җиргә орлык белән бергә кертер өчен удобрение минераль ашламалар 1 гектарга 124-125 килограмм артык безнең булачак дистрибуцион веществе удобрение ала барса да бар. Тракторлар өчен запас частьләр, ашамалар, ягулык майлау материаллары алдан әзерләнгән. Барысы да сәгать механизмы кебек эшләргә тиеш. Хәзер Сулейманов крестьян фермер хуҗалыгының Бикүле һәм Фума бүлекләрендә агрегатларны килиләр. 1 апрельгә барысын да әзерләп бетергә җыеналар. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Ленар Хәбибуллин, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Нурлат районы.